Чираттагы котлау хатыбыз Курмаевка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Зур Чиркли авылында гомер кичерүче Нугайбекова Гөлнур Альмансур кызына юллана. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны кайнанасы Фәрисә әби, кызлары Нурия, Галия, Гөлсинә, кияүләре Усман, Рәсим, Камил, оныклары Әминә, Али, Үмәр, Алсу, кода-кодагылары һәм барча туганнары да котлыйлар. Октябрь айы җиткәнен түземсезләнеп көтәбез. Чөнки ихлас күңелебездән әнине тәбрик итәбез. Ана, нинди бөек исем! Ул бит безне тудырган, безгә яхшы булсын өчен бар шартларны булдырган. Без тәмле ашасын өчен, матур киенсен өчен, безнең әни бер кайчан да кызганмаган үз кешен. Сабыр үзе, тик таләпчән, һәрбер сүзен тыңлыйбыз. Ни әйтергә теләгәнне без күзеннән аңлыйбыз. Әни, без сине кочаклап, бәйрәм белән котлыйбыз. Синең яхшылыкларыңны бер кайчан онытмыйбыз. Синең тавышыңны ишетми, тора алмыйбыз бер көндә. Ятим булып яшәүләре язмасынла бер кемгә. Безнең белән гел бергәләп, мәңге балкып яшәле. Без бит сиңа горурланып, әниебез диеп дәшәбез. Һәр кемнең бу җирдә бәхетле буласы, имин тормыш белән яшисе, кылган эшләренең татлы җимешләрен, үстергән балаларының игелеген күрәсе килә. Кеше бу җирдә үзе генә яшәми. Бәхет сәгадәтебез башкаларның бәхетенә бәйле. Кеше никадәр якынрак булса, аның бәхете дә шул кадәр сиңа бәйле. Әни, тирән мәгънәгә ия бөек төшенчә ул. Без дөньяга килгән көннән алып ана назын, ана иркәләвен, мәңгелек җылысын тоеп яшибез. Ана бала өчен мәңгелек изге кеше. Әни, бары тик 3 хәреф, әмма шул 3 хәреф үз эченә күпме наз, мәхәббәт, сабырлык сыйдырган. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Без дөньяда бик бәхетле балалар. Чөнки янәшәбездә безнең өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыкларыбызны уртаклашучы, кочагына сыенганда балаларым, йөрәк җимешләрем дип иркәләп эндәшүче газиз әниебез бар. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, безгә дә үз әниебез кадерледән дә иң кадерлесе. Әниебез безне бик ярата, барыбызны да тигез күрә. Ярый әле әниебез янәшәбездә син бар. Көннәребез син булганга аяз, төннәребез ай йолдызлы һәм якты. Без беләбез, 30 яшеңдә тол калып, мәңгелеккә тиебезне җирләгәч сиңа бик авыр булды. Ләкин 3 кызың да бүген инде үсеп җитеп, үз гаиләләре белән яшиләр. Оныкларың синең бар гомереңнең бизәге. Раббым, озак еллар шулай булса иде. Кулыбыздан килсә, иң бәхетле кеше итәр идек сине әниебез. Тылсым көчләренә ия булсак, басар идек җанын әрнүен без. Күпкә түзгән сабыр йөрәгеннән салмас идек кайгы борчулар. Яннарыңнан һич тә китмәс идек, чакырмаса барасы юллар. Бала күңеле түгел далаларда, күңел һаман синең яныңда. Барлык изгелегең өчен әнкәй, баш иябез синең алдыңда. Кадерле Гөлнур Альмансуровна, бала аныкларыгыз сезгә дип махсус бик көркәм җырда хәзерләгәннәр. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк әле. Кешегә үз өлеше язган, үз дәвасы һәрбер йөрәккә. Җәннәт кошы итеп сине Ходай, 3 кыз бала биргән бүләккә. 3 кызың ала 3 йолдызың, күңелеңнең 3 кылы, һәрберенә җаныңны бүлеп биргәнсең яшәү нуры. 3 кызың ала 3 йолдызың, күңелеңнең 3 кылы, һәрберенә җаныңны бүлеп биргәнсең яшәү нуры. Кызлар күңелене бәллүр йозак бикли, саксыз ачсаң шәшерәп вакылана. Һәр кызыңның күңеленә ачкыч, синең йөрәгеңдә саклана.
Үш кызыңла үш йылдызың, күңелеңнең үш кылы, һәрберенә жаныңна бүлеп биргәнсең яшәү нуры. Үш кызыңла үш йылдызың, күңелеңнең үш кылы, һәрберенә жаныңна бүлеп биргәнсең яшәү нуры. Жанын аңлау қиын түгел, иң мөһиме аңа балалар. Кабул булсын иде кызларыңа, бәхет теләп кылган дұғалар.